Рәшит Юсуповның зур булмаган бакчасында буш орын юк. 6 суты җирдә ул 20 төр виноград үстерә. 17 ел элек 8 төптән башланган маугу хәзер ел сайын мул уңышы белән сөендерә. Башта 8 төп утырткан идем. Дуслар бердиләр дә монда бакчага мәйтем. Шуң хатлы бәрәңгә кирәк түлмия. Утыртып куям да гына үссен виноград. Аның эше бик күп икән ул виноградның. Тора күбрәк булды. Нары үзем ботаклардан үстердем тагын күп итеп. Виноград үсентеләре безнең якларда кышны яхшы чыгалар. Соңгы вакытта гына май аенда була торган кыраулар зыян китерә ди бакчачы. Кышка бу виноградның 90% киселә. Запас белән икешәр чыбык калдырам. И шуларны нары каплап куям. Агроволокно белән урым. Аннары төрле материал белән каплап куям өстеннән. Виноград үстерү мәшәкатьле ялкаулар эше түгел ди Рәшит Юсупов. Бу өлкәдә белемен арттырып, көньяк җимешен үрчетү технологияләре белән таныша, аларны тукландыра. Кыш көне дә эше туктамый, яңа үсентеләр әзерли. Ел сайын ниндидер тәҗрибәләр ясап, уңышны арттыру үстендә эшли. Үткән елларны астагына үсәдер. Быел өстәдә үстердем виноград. 2 сорт монда. Монсы кызылы русский ранний и карасы бер дустан алып кайттым. Ботаклар. Тәҗрибәле бакчачының быел утырткан яңа үсентеләре дә көздә инде җимешләре белән сөендерә. Моны быел утырттым яз көне. Май аенда 12-ме, 15-ме майларда суыклар үткәч. Аннары вот беренче урожай бу сигнальный урожай дип атала. Бу кадәр виноград уңышыннан компот, кайнатма, шәраб ясыйлар, йөзем итеп тә киптерәләр. Үз бакчаңда үскән сусыл, тәмле исле виноградны кибеттән сатып ала торганы белән чагыштырып булмый шул. Ә көз җиткәч уңышны күрү хезмәтеңнең бушка китмәвен тою ди ул. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.